Хөрмәтле милләттәшләр, газиз дин кардәшләребез, хөрмәтле мөэмин мөселманнар, инде юк вакытларны бар итеп, ерак араларны якын итеп, инде барчагызны да Ярдәм мәчетендә без инде күрергә бик шат. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә изге гамәлләрне кабул кылып, догаларыбызны ишетеп, хата-кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә һәм инде максатларга ия булырга Аллаһ Раббыбыз насыйп вә мияссәр кылсын. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә баракатуһ. Инде җәмәгать, бөтенебез әти-әниләр, әби-бабайлар, туганнар, дуслар, кардәшләр, мөэмин мөселманнар һәм инде менә Кемерово өлкәсендә булган менә бик кайгы вә хәсрәтле хәбәрне бөтенебез ишеттек. Алла субханаһу ва тааля инде исән калган туганнарга кемдер әтисез, кемдер әнисез, кемдер гаиләсез калды. Кемдер газиз баласыз калды, инде бигрәк тә бик авыл хәс, авыр хәсрәт. Аллаһ Тәгалә менә кайгы-хәсрәтләрдән, зәхмәтләрдән, фаҗигаләрдән, авырлыклардан, бала хәсрәте, бала афәте күрсәтмичә, һәм инде менә бу калган исән туганнарга сабырлык, инде бу авырлыкларны уртаклашып, Без дә алар өчен дога кылыйк, чөнки инде менә тормышнын максаты кайчакта менә бу вакытларда өзелә. Аллаһ Тәгалә аларга сабырлык бирсен, туры юлны күрсәтсен, калебләргә иман байлыгын салып, әлбәттә инде менә изге гамәл кылырга аларга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Һәм инде билгеле, инде нинди гаиләдә бала туса да, ул фитри иман белән туа, һичшиксез. Ансын барыбыз да беләбез, шуның өчен инде күп балалар вафат булды бу фаҗигадә. Шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тааля менә кемдер бәлки инде Аллаһ Тааля ышанып шулай бит инде яшәде. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля хата кимчелекләрне гафу әйләсен. Иман байлыгы белән киткән булган бәндәләр булса, аларның урыннарын җәннәттә кылып, һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә менә бу кайгы-хәсрәтләрне күрсәтмичә, бөтенебез инде, әлбәттә инде, кайгыларны уртаклашып, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә сабырлык бирсен, түземлек бирсен, һәм янә менә без, мөэмин-мөселманнар, бердәмлектә Кайгы булсын, шатлык булсын, бергә булып, шулай бит инде, бер-беребезне, әлбәттә инде, онытмыйча, хәерле изге гамәлләр һәм инде дога белән яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп вә мияссәр кылсын, иншалла. Әйтергә кирәк, инде бигрәк тә бик әһәмиятле ай, Раҗәб ай, һәм инде Раҗәб аенда билгеле инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде күп мөмкинчелекләр бирә һәм Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә шулай ук безгә мөрәҗәгать итеп әйтә бу ай хакында һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм дә үзенең хәдис шәрифендә безгә аңлата нинди бу ай һәм инде Бу ай беткәннән соң нинди айлар дәвам итә? Һәм инде бигрәк тә менә бу Раҗәб, Шәгъбан һәм инде Рамазан айларыбызда изге гамәл кылырга Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә барчабызга да насыйп вә мияссәр кылсын, иншаллаһ. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә үз хикмәте илә кайбер ай вә көннәрне башкалардан өстен вә мәртәбәле кыла. Һәм инде Раҗәб ае хакында Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Раҗәбун шәһруллаһ. Вә шәгъбән шәһри вә рамадан шәһру уммәти. Ягъни Раҗәб ае ул Аллаһ Тәгаләнең ае. Янә шулай Шәгъбән ае ул минем аем ди Расулыбыз, һәм инде Рамазан ул да булса өммәтнең ае. Шуның өчен җәмәгать менә бу айларны инде изгелектә уздырырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Инна иддәтәш шуһури индаллаһи исна ашара шәһран фи китабилла. Дөреслектә дә Аллаһ Тәгалә хозурында айларның саны 12 итеп Коръәни Кәримдә билгеләнде ди. Яума халакас самавати вал арда минһа арбаатун хурум. Җирне һәм күкләрне яраткан көннән бирле ул 12 айның дүртесе исә арбаатул хурум дип атала. Ягъни ошбу айларга Раҗәб, Зулкаъдә, Зулхиҗҗә һәм Мухаррам керә. Һәм инде җәмәгать менә бу ай инде бик мөһим, чөнки инде Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Залика динул кайим, фәлә тазлиму фихинна анфусакум. Бу Раббыбыз Аллаһ Тәгаләнең язылган әмерләреннәндер. Махсус буларак изге дүрт айда золым кылмагыз ди, гөнаһ вә хата кимчелек кылып яшәмәсегез ди. Ягъни менә бу тормышта хата кимчелек янә шулай үзебезгә золым кылу һәм инде башкаларга шулай бит инде сүз белән, гамәл белән зыян китерү һичшиксез бик күп. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, бигрәк тә менә бу айларда һәм инде Раҗәб аенда үз-үзегезгә золым кылмагыз ди. Һәм инде золм, золым китермәгез, һәм инде һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә ялварып, дога кылып, изге гамәл кылыгыз ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу хакта әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Валлаһу ла юхиббу залимин. Галәмнәрнең хуҗасы Аллаһ субханаһу ва тааля золым кылучыларны яратмас ди. Шуның өчен дә менә безнең менә бу тормышта бер-беребезгә карата һәм инде башка диндә булган кешеләргә дә мәрхәмәтле сүзләр белән, яхшы кыяфәт белән, әлбәттә инде, аларга менә бу диннең күркәмлеген, матурлыгын күрсәтер өчен Алла Субханаһу ва Тааля безгә менә бу айларны бирә. Бүләк итеп бирә һәм инде бу айларда Алла Субханаһу ва Тааля нәрсә ди? Үз-үзегезгә һәм башкаларга золым кылмагыз ди. Һәм инде барчабыз беләбез, Расул Әкрам саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең хадис шәрифендә әйтә, залимнарның урыны җәһәннәмдәдер. Алар өчен каты газап әзерләнде. Явызлык белән золым итүчегә үзе золым иткән хәлдә генә ди, җәза бирелер. Әгәр мәзлум кеше залимне гафу итсә, бу эшнең әҗере Аллаһ хозурында сакланыр, Иннәһу ла юхиббу залимин. Әмма Аллаһ субханаһу ва тааля һичшиксез золым итүчеләрне беркайчан да яратмас. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля кешеләргә яки үз-үзенә золым итеп, җир өстендә һичшиксез явызлык кылучы залимнәргә җәза бирергә һәм инде шариатта юл бардыр, ул залимнәргә ахирәттә ут газабы көтә ди. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә хәерле, изге гамәл кылып, балаларыбызны туганнарга, кардәшләргә, дусларга, әлбәттә инде менә Диндә булган күркәм изге гамәлләр һәм инде күркәм булган айлар хакында Раҗәб, Шәгъбан һәм инде Рамазан ае уразаларга инде әлбәттә әзерләнек бара һәм инде шул уразаларыбызны әлбәттә инде тотып, бергә-бергә таравих намазларда катнашып, изге гамәл кылырга Аллаһ Субхана ва Тәгалә барчабызга да насыйп итсен, чөнки Рамазан ае бигрәк тә инде бик махсус, шулай бит инде рәхәт ай, Һәм инде ушбу айда да бергә булып, шулай бит инде менә бу ләззәтне һәм инде тәмен, әҗер-савапларын алырга Аллаһ Раббыбыз барчабызга да насыйп итсен. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вәссәми'ад дуа.